Гимназия баскычынан әкрен генә менеп киләм. Югарыга менгән сайын күбрәк тарихын беләм. Илдә зур үзгәрешләр башлану белән 1992 елда 42-нче рус мәктәбендә татар класслары ачырга рөхсәт ителде. 1994 елда башлангыч сыйныфлар өчен балалар бакчасы бинасы бирелде. 1999 елның 15 октябрендә Казан шәһәре администрациясе карары белән гимназия классларына 18-нче татар гимназиясе дип аерым номер бирелде. 2001 елны аңа директор итеп Садыков Равил Хасанович куелды. Гимназия үзенең яшәү дәверендә күп кенә авырлыкларны җиңеп, яшәвен дәвам итте. Төрле ярышлар, конкурсларда җиңүләр яулады. 20 ел буе бик каты сыралып йөри, гимназияның үзенә дә мәхәббәт бина төзелде. Аңа галәм дигән горур исем бирелде. Искиткеч матур, заманча җиһазландырылган 4 катлы бинага без былтыр күчтек. Гимназиябезнең һәр почмагы бик җайлы һәм уңайлы. Кабинетлар интерьеры фән тематикасы буенча ясалган. Ашханә, атлар залы, хореография залы, барысы да иркен, матур һәм якты. Башка бер мәктәптә дә булмаган ял итү урыныбыз, атриум бар. Без анда шахмат, өстәл теннисы уйныйбыз. Армрестлинг белән шөгыльләнәбез. Төрле китаплар да укып алабыз. Шушы матур, татар телендә белем һәм тәрбия бирүче гимназияның җитәкчесе Фәсхетдинова Гөлшат Әбузар кызы. Хөрмәтле директор урынбасарлары, укытучыларыбыз белән берлектә һәр гимназисны олы тормышта үзен табарга ярдәм итәләр. Гимназиядә күп төрле кызыклы чаралар үтә. Укучылар үзләренең талантларын ачалар һәм күрсәтәләр. Нәрсә кайда кайчан, КВН командалары шәһәр күләмендә төрле призлы урыннар алалар. Татар телен һәм әдәби мирасыбызны пропагандалау, үстерү һәм саклау, татар классик язучыларының әсәрләрен популярлаштыру, татар әдәбиятенә һәм мәдәниятенә кызыксыну уяту максатыннан күп төрле бәйрәмнәр, бәйгеләр оештырыла. Безнең гимназия укучылары төрле фәнни-гамәли конференцияләрдә уңышлы гына катнашалар. Үзләренең фәнни эшләрен яклап, призлы урыннар алалар. Гимназиягә төрле һөнәр ияләре киләләр. Укучылар белән әңгәмәләр, сөйләшүләр уздыралар. Безгә кунакка юстиция майоры, фельдшер, юрист, табиб, янгын сүндерүчеләр һәм башкалар килә. Һәрберсен яратып каршы алабыз. Укучыларны китап укырга кызыксындыру максатыннан китапханәдә кызыклы, мавыктыргыч кичәләр, очрашулар була. Без Татарстан Республикасыннан гына түгел, Якутиядән дә килгән кунакларны кабул итәбез. Килгән кунакларны гимназиябезнең уку һәм тәрбия эше белән таныштырабыз. Шаян ТВ белән гел элемтәдә торабыз. Алар безгә, без аларга еш барабыз. Гимназиябыз укучылары спорт ярышларында җиңел атлетика, футбол, волейбол, флорболда төрле призлы урыннар яулыйлар. Без бик күңелле яшибез һәм сезне кунакка көтеп калабыз.